Республикада апрель айынан башлап Сәләмәт Республика, Сәләмәт төбәк акциясы рамкаларында районнар буйлап күчмә медицина үзәкләре эшли. 26 сентябрь көнне Нефтекама, Дүртөйле, Бөрі шәһәрләреннән Чакмагыш районнан күчмә медицина автопоезды безнең районга килеп җитте. 3 көн дәвамында район үзәге майданында медицина үзәкләре эшләде. Теләге булган һәркем йөрәк тибешен, күз басымын, үпкәсен тикшертә, үзи флюорография үтә, вакцинация эшләтә алды. Буен, авырлыгын, кандагы шикәрен, холестеринын тикшертә алды. Шулай ук цитология тикшеренүен узарга мөмкин булган күзәтү кабинеты эшләде. Моннан тыш, тор белгечләрдән консультациялар алырга булды. Приехали из города Дюртюли. Так, делаем флюорографический снимок, проверяем легкие. Так, принимаем в день по 80 пациентов примерно. Ну, по-разному, когда 100, когда 80, когда 60. А вот вы так часто ездите? Да. То есть мы у себя в Дюртюлях по району, сначала район обслуживаем, потом уже выезжаем в другие районы. Проектның максаты авылда яшәүчеләрдә чирне алдан ачыклау. Сер түгел, дәваханәләрдә белгечләргә гадәттә 2 атна алдан язылу таләп ителә. Медицина кабинетларын үтеп чыгуга да 1-2 көн кирәк. Акция ярдәмендә бөтен шартлар бер урында булды. Район үзәге халкы күчмә медицина үзәге белгечләренә карата бик канәгать калды. Рәхмәт инде, Яркида бит мин офтальмологка келмәдем. Онда юк та юк диләр инде. Менә килдем күренергә. Күзләргә икесенә дә операция ясалган минем. Берсе күрү начарланды. Рәхмәт хөкүмәтебезгә, рәхмәт президентыбызга, безне шушылай тазалыгыбызны кайгыртып, акциялар үткәргәнгә, сәламәтлегебез сагында торганнары өчен зур итеп рәхмәт. Тагын шундый акциялар булып торсын киләчәктә дә. Сез кайларга кирдегез инде? Мин 2-гә үттем, анализ бирдем, менә хәзер терапевтка керәм. Кызлар бик ягымлы, әйбәт обращаться итәләр. Персонал аңлаталар әйбәт итеп. Күчмә медицина үзәкләре илешләрне кабул итүне дәвам итә әле. Тикшерүләр үтә алмаган райондашлар 2 октябрьгә кадәр Андреевка авылында, 3-4 октябрьләрдә Дөмәйдә, 5-6 октябрь көннәрне Югары Манчыр авылларында сәламәтлеген тикшертә ала. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.